Siz yoğunluklar çağrılışın koruyusu stüdyoda Alina Valiyeva, misiniz? Коронавирус шигенми COVID-19-ның яңа штаммы омикрон шоуда да тиркәлә башлаганы турында мэрияда узган киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Стенадагы ярыклар ике күрше арасында тавыш чыгуга сәбәпче булды. 54-15 йортында яшәүче шәһәрдәш дивардагы ярыкларга зарлана. Шаулар көтеп алынган фатир ачкычларын алда социаль ипотека программасы буенча йортны тантаналы рәвештә тапшыру булды. Коронавирусы шигенми моннан тыш авырулар саны тагын арта һәм пандемия темасы лекешәм 2 елдан артык көн тәртибендә иң мөһиме булып кала. Мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә хәбәр ителгәнчә, COVID-19-ның яңа штаммы омикрон чаллыда да теркәлә башлаган. Шул уңайдан вакцинация һәм шәхси саклану чаралары кирәклеге турында искәртәләр. Шулай ук шәһәр предприятиеләре һәм учреждениеләре белән COVID-19-га каршы эшнең ничек алып барылуы турында да сөйләделәр. Соңгы атнада шолда коронавирус белән авыручылар саны 2 тапкыр артты дип хәбәр итте шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев. Предприятиеләрдә һәм учреждениеләрдә профилактик чараларның актуальлыгы күпкә югарырак булуын билгеләп үтте. Белгечләр тикшерүләрне дәвам итә. Были проверены 17 предприятий, охват вакцинации на проверенных объектах неплохой, 87,98%. В основном на проверенных объектах антиковидные меры профилактики организованы, но тем не менее, мы сами видим, что имеются и нарушения на общественном транспорте, имеются на хозяйственных субъектах торговых центрах. Пандемия башланганнан бирле шолда 6000-нан артык авыру теркәлгән. Медицина учреждениеләренә мөрәҗәгать итү дәрәҗәсе югары булып калады, билгеләде шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы. Пациентлар беренче чиратта ягышлы авырулар хастаханәсенә киләләр, вакцина алган кешеләр исә авыруны җиңелрәк кичерә. В город поступило 278 335 доз вакцин против новой коронавирусной инфекции. Первым компонентом провакцинировано 270 тысяч человек, вторым компонентом 214 853 человека. Вакцинация организована во всех взрослых поликлиниках города, также в торговых центрах Тулпар, Мегастрой и офисах Сбербанка по адресу проспект Мусоржалели, дом 25. Еще раз напоминаю, что вакцинация проводится в том числе и в выходные дни. Аппарат киңәшмәсендә шулай коронавируска каршы таләпләрне катгыйландыру мөмкинлеге турында да фикер алыштылар. Аерым алганда сүз масса күләм чараларны чикләү, шулай ук 60 яшьтән өлкәнрәкләр гражданнарның үзләрен изоляцияләү турында барды. Роспотребнадзор хезмәте чикләү чаралары турында күрсәтмәне яңартырга планлаштыра. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 348 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 4 кеше чирдә читтә йоктырып кайткан, калганнары башка авырлар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. Шаулда узган тәүлектә коронавирусын тагын 45 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 25 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 45 873 очрагы билгеле, аларның 38 410 терелгән. 108 узган тәүлектә. Стенадагы ярыклар ике күрше арасында тавыш чыгуга сәбәпче булды. 54-15 йортында яшәүче шәһәрдәш дивардагы ярыкларга зарлана. Аның әйтүенчә, моңа аның күршесе гаепле. Берничә ел элек ул фатирындагы стеналарны ватып бүлмәсен зурайткан. Шул көннән бирле диварда ярыклар. Шәһәрдәш йорт җимерелүеннән курка. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Пощупай, вот трещина идет. Вот эта трещина была большая. Фатир стенасында хәзер бер ярык та күренми. Гаделҗан Вәлиев күптән түгел генә ремонт ясаткан. Әмма элек ярыкларның зурлыгы шаккатырлык иде. Аннан җил уйнап йөрә иде ди. Как оттуда ветер, так штора вот так играет. Стеналарның җил үткәрүе бер хәл. Шәһәрдәшне күбрәк аның ныклыгы борчый. Аскы катта яшәүче күршесе коридор һәм бүлмәне аеручы стеналарны ватып зур бүлмә ясаган. Шул вакыттан бирле стена буйлап ярыклар күренә башлаган. Мы боимся, как бы квартира наша не провалилась совсем. Они никак не понять не могут, что на нас давит 6 этажей. Тут не 1 тонна, не 2 тонны, а не знаю сколько тонн. Точно я не скажу. Вот наша комната все это держит. Поэтому это решение пошли. Без аның күршесенә икенче катка төшәргә булдык. Әнвәр Төхвәтуллин әйтүенчә, бүлмәнең планын үзгәртеп ясаудан йорт берничек тә җимерелә алмый. Бөтенесе дә законлы рәвештә башкарылган. Махсус комиссиядан рөхсәт бар. Да и все проверяли уже. Я сам инженер-строитель, всю жизнь стройки поработал. Эта трещина на самом начале, и она идет снизу доверху.
на все 9 этажей. Она была, когда мы сюда заехали, я ее делал, но она все равно немножечко. Это наружная стена. Әмма Габделҗан Вәлиевне мондай җавап канәгатьләндерми. Ике күрше барыбер уртак тел таба алмадылар. Киресенчә, эш зурга китте. Убери руки, убери поганые руки. Видите, кто мне пришел? Идарә итү компаниясе Әнвәр Тухватуллин яклы. Челныстрой ремонт җитәкчелеге әйтүенчә, махсус комиссия берничә тапкыр фатирга тикшерү белән килгән. Бернинди дә кагыйдә бозуларга тап булмаган. Трещины, которые у него есть, это волосяные трещины, получается, на потолке, но это может быть просто из-за того, что стяжка устарела. И потом мы нашли непосредственно трещину в полу. В полу это тоже стяжка. Но, извините, пол и стены, и потолок, это является имуществом непосредственно собственника. Он сам должен устранять эти трещины. Ике күрше арасында килеп чыккан низакны шишу максатыннан белгечләр экспертиза оешмасына мөрәҗәгать итәргә тәкъдим итә. Алар стенадагы ярыкларның килеп чыгу сәбәпләрен ачыкларга ярдәм итәчәк. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шолулар күптән көтелгән фатир ачкычларын алды. Шәһәрдә социаль ипотека программасы буенча төзелгән 63-16 йортында яшәүче гаиләләргә фатир ачкычларын тапшыру тантанасы үтте. 10 катлы, 6 подъездлы, 216 фатирлы. Әлеге йортта бюджет оешмалары хезмәткәрләре, 5 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләүче гаиләләр, табиблар, ятим балалар яшәячәк. Сегодня мы получили новую трехкомнатную квартиру. Яңа фатирга ия булучы бәхетлеләр арасында Лилия һәм Руслан Петровлар гаиләсе дә бар. Алар 2021 елның ноябрендә гомуми мәйданы 72 квадрат метр булган 3 бүлмәле фатир алган. Икесе дә педагоглар. Руслан 23-нче мәктәптә физкультура укыта. Тормыш иптәше Лилия исә 78-нче санлы Пушкин пролицейында инглиз теле укытучысы. Гаилә 2 бала тәрбияли. Сегодня нас на самом деле переполняют эмоции. Огромная, уютная, светлая трехкомнатная квартира. Ждали мы ее 4 года. На год раньше получили, чем предполагалось. И безумно рады и счастливы. Ремонт нам вообще все понравилось. Все просто супер идеально. Никаких недочетов пока не увидели. 63-16 йортында фатирлар яхшы ремонт белән тапшырыла. Анда тарттырылган түшәмнәр, матур бүлмә ишекләре, акрил ванналар урнаштырылган, җылы һәм тавыш үткәрелми торган линолеумнар җәелгән. Йорт янында йөрү зоналары, уен һәм спорт майданчыклары булдырылган. Я еще пока не верю. Это очень радостное событие, долгожданное. Ну, все прекрасно. С кем будете проживать? Мы вчетвером проживаем с мужем и 2 детьми. Мы получили квартиру как молодая семья по соципотеке. Все было правильно, понятно. Мы так рады. Я прям свое счастье вообще не осознаю. Ну, эмоции, конечно же, непередаваемые, потому что все-таки что-то свое. Свое гнездышко. Яңа фатирларга күченүчеләрне котларга шәһәр мэре Наил Мәгдиев та килде. Ул билгеләп үткәнчә, 63-нче комплекс актив рәвештә үсә. Бирдә инде балалар бакчасы бар. Хәзер мәктәп булдыру планлаштырыла. Ул исә шәһәрдә иң зурысы булачак. Докладываю вам, вот за этим домом в 200 метрах началось строительство школы. 1 сентября этого года школа на 1500 мест, самая крупная, самая крутая школа в Челнах с 2 бассейнами, с 2 спортзалами 1 сентября появится в этом микрорайоне. Микрорайонда социаль ипотека программасы буенча 4 йорт төзелеше дәвам итә. Бирдә тагын шундый 8 яңа йортны сафка бастыру күздә тотыла. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Тарихи дата 1755 елның 25 гыйнварында Елизавета Петровна Мәскәү дәүләт университетын төзү турында карарга кул куя. 2005 елдан башлап 25 гыйнвар рәсми рәвештә Бөтен Россия студентлар көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Чаллы ТВ телекомпаниясе да барлык котлауларга кушыла. Студентлык еллары тормыш китабыгызны мавыктыргыч онытылмаслык бүлеге булып калсын. Югары максатлар куярга һәм аларга ирешергә курыкмагыз. Хыялларыгыз һәм кыю планнарыгыз тормышка ашсын. Бүгінге шулар иде. Мен Алина Валиева, сезнең белән сау булышам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Сдаются в аренду торговые площади в торговом центре «Муравейник», 2 этаж. Телефон 8 960 080 15 31. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.